курсташлар белән очрашу ничек үтте? Ярыйсы. Айрат ничек? Ул хайван бизнесмен булып киткән. Рөстәмсең. Ул хайван банкир. Рушат. Ул хайван депутат. Эй, Ходаем. Син дә кайчан шул хайванга әйләнерсең? Син нинди хатын кызларны яратасың? Акыллыларынмы, әллә шиберләренме? Син беләсең бит, мин акыллы хатыннарны да яратмыйм, шиберләрне дә яратмыйм. Сине яратам. Сөйклем. Не мин гомер буе шушы куян туны киеп йөренменме? Нигә йөрмәскә? Куян йөри бит әле. Исәнмесез? Исәнмесез? Кирергә рөхсәтме? Кирегез, узыгыз. Рәхмәт. Узыгыз. Кирегез, утырыгыз. Рәхмәт. Нәрсә авыршый? Беләсезме, доктор, минем башым авырта. Әйдәгез, кан басымыгызны үлчәп алыйк. Сезнең кан басымыгыз югары. Кичә балыкка барган идем. Шуңа югары ул. Балык тоту киресенчә нервларны тынычландыра. Килешәм, доктор. Балык тоту чынлап та нервларны тынычландыра. Ләкин мин бит балыкны рөхсәт ителмәгән урында тотам.